Hürmetli millettaşlar, bizning bilan tag'in bir qat aralashib, yaqindan do'stlashib, bizning xizmatdashligimiz olg'a tabada tirantin davom etar deb ishonib qolaman. Rayın yetakçimiz Ramil Raştoviç isminden, Rayın Советі isminden, Rayın Başkarma Komiteti isminden, hem özümün isminden şahsen yalqında kaynar selamlarını жеткірем. Aqalfaq cəmiyyəti indi bugün gündə rayonumuzda motorunu aytıb yaşay. Келешекте de alарға işləri davamlışlar tilab qalabız indi. Hem sizni келешекте de özümüzün rayonunda yangadan qabat görürüz deyip şanıb qalam. Rəhmət kelgəniz üçün. Hürmetli Baltaş halkı, hürmetli bizning Aqalfaqlılar. Mine bugün bizning bütün dünya Tatar xotin qizlarning ikinci siyezdinden soң, ikinci qurultayından soң birinci ko'chma o'tirish u Baltaş yerliginde. Baltaş yerligi o'zi bik tilab qabul etdi. Bik zo'r rahmat alarga. Bik zo'r әзерлекләр белән күрсәтүләр күрдегез. Biz kichkina avullardagi bolalar бакчаларын карадык. Мәчетләрне карадык. Бирмаш мәчете үзегенә, пансионат үзегенә ни тора. Инде Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә апаның каберлегенә белмим әле безнең кемнең барганы булгандыр. Безнең бүген 5 регионнан халык катнаша. Республиканы дибәтләр бу республикага түгел, регионнар буенча үткәрелгән. Безнең Мәскәүдән бар. Удмуртиядан 3 вәкил бар. Кировтан 2 вәкил бар. Башкортстаннан 1 вәкил бар. Татарстаннан менә күп вәкил бар. 5 регионнан бүген безнең Aqalfaqлыларыбыз катнаша. Бик зур рәхмәт. Бик матур итеп әзерләдегез. Бик матур итеп күрсәттегез. Һәм халыкның без инде бүген Baltaş халкының эшкерсез, гади. Безнең менә татар халкына нинди сыйфатлар хас? Безнең Baltaş халкы менә шундый сыйфатлар хас. Бүген безнең уен темасы. Чынлап та Зөлфирә ханым әйтмешли, бу иң авыр тема икән ди. Әйе. Бүгенге көндә уен темасы бик авыр тема. Күрәсезме? Юладан гырыф гадәттән тотынмасак, без хәтта уенны күрсәтә дә белмибез.
Yırak aralarını yakın итеп, районыбызга килгән кунакларыбыз, сезгә барыгызга да күңел тынычлыгы, гаилә бөтенлеге, сәламәтлек, рухи байлык телим.